Хайырлы ерте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Республика дәүләт советы рәисе урынбасары Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов мәчетләрдә татар теле курсларын арттырырга тәкъдим итте. Исегезгә төшерәм, Диния нәзарәте узып баручы елны туган тел елы дип игълан иткән иде. Хәзер Казанда зур татар-мөселман мәктәбе ачу зарурлыгы көнүзәк мәсьәләгә әйләнде. Бу юнәлештә мәчетләрнең эшчәнлеген тагын да җанландырып җибәрү өчен грантлар белән тәэмин итү, имамнарның вәгазьләр сөйләү осталыгын арттыруда мөһим. Бүген 16 ноябрьдә 2020-2021 еллардагы чемпионат циклы кысаларында Татарстан Республикасының яшь профессионаллар төбәк чемпионаты башлана. Чемпионат Татарстанның 17 шәһәрендә узачак, ярышларда 1800 конкурсант һәм 1500 эксперт катнашачак. Агымдагы чемпионат циклында ярышлар 238 компетенция буенча үтәчәк. 143 компетенциядә 16-22 яшьлек осталарга ярышса, 95 компетенциядә исә 16 яшьлек һәм аннан да кечерәк конкурсантлар үз осталыгын күрсәтә. Ярышларның нәтиҗәләре буенча Татарстан җыелма командасының киңәйтелгән составы формалаштырыла. Ул киләсе елның июлендә Уфада узачак ил күләм чемпионат финалында республикабызны тәкъдим итәр дип көтелә. Республика авыл эшчәннәре еллык эшкә йомгак ясарга әзерләнә. Зәй районы быел ашлык җитештерүдә беренче урында. Яшелчә, бәрәңге дә уңды быел. Үзләрендә продуктлар эшкәртүдә нәтиҗәле оештырылган Зәй агросәнәгать комплексының эш тәҗрибәсе турында киләсе репортажда. Зәй агросәнәгать паркында ярым фабрикатлар эшләп чыгарыла. Яшелчә, бәрәңге, суганны юып турыйлар, төргәкләргә салалар. Алардан тәмле ашамлыклар әзерләнергә тиеш. Продуктлар балалар табыны өчен әзерләнә. Сменага 2 тоннага якын яшелчә урнаштырыла. Без бәрәңге, суган, кишерне төргәкләргә салып саклауга затабыз. Алар балалар бакчаларына, мәктәпләргә җибәрелә. Ашханәләрдә тәмле кайнар ризыклар пешерәләр. Барысына да ошый. Агропаркның ит цехы да бар. Кибет киштәләренә яки мәктәп ашханәсенә эләккәнче ит продуктлары җентекле тикшерү уза. Это был небольшой спад, как-то выбирались. Пандемия башлангач, җыештыру беркадәр кимеде. Без партнерлар эзләдек. Хәзер җыештыручанлык кабат артты. Продуктларны эшкәртеп, балалар бакчаларына, мәктәп ашханәләренә озатабыз. Агросәнәгать паркында продуктларны эшкәртү күләмен арттыруның мөһимлеген аңлыйлар. Кешеләргә эш урыннары саклана, бюджетка өстәмә акча да керә. Бу башка агросәнәгать комплекслары өчен яхшы үрнәк. Это дает более глубокую переработку сельскохозяйственной продукции. Биредә продуктларны сыйфатлы итеп эшкәртү мөмкинлеге бар. Бәяләре дә чагыштырмача кыйммәт түгел. Безнең башка агросәнәгать комплекслары белән товар алмашу мөмкинлеге туса, тагын да яхшырак булачак. Зәй районы республикада җыештыру күләме буенча лидерларның берсе. Быел биредә рекордлы уңыш 200 мең тоннага якын ашык җыйналды, байтак яшелчә үстерелде. Эшкәртү системасы җайга салынган. Нәкъ менә алар тәҗрибәсе үсешне тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Фәнис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. 18 ноябрьдә Татарстан буенча кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте идарәсе эшмәкәрләр өчен бердәм ачык ишекләр көне оештыра. Гражданнарны сәгать 2-дән 4-кә кадәр кабул итәчәкләр. Казанда консультацияны Большая Красная урамы 30 һәм Сеченов урамы 13А йорт адреслары буенча алырга мөмкин булачак. Белешмәләр өчен телефон экранда күрсәтелгән. 20 ноябрьдә юристтан гаилә мәсьәләләре буенча консультация алу мөмкинлеге була. Белгеч игелекле эшләр көне хәйрия фондында шәһәр халкының сорауларына җавап бирәчәк. Очрашуны гаилә хукук бәхәсләрендә уңышлы практик тәҗрибәсе булган белгеч Татарстанда бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең җәмәгать ярдәмчесе үткәрер дип көтелә. Ул никах өзелгәндә, мөлкәтне бүлгәндә, никах контракты, балалар һәм алиментлар турындагы бәхәсләр, баланың әтисен раслау һәм башкалар турындагы сорауларга җавап бирәчәк. Гаилә мәсьәләләре буенча юрист белән очрашулар ай сайын оештырыла. Чираттагы кабул итү 20 ноябрьдә узар дип көтелә. Тулырак мәгълүмат экранда күрсәтелгән. Моңарчы күрелмәгән проект. Безнең телерадиокомпания һәм Россия юристлары ассоциациясенең республика бүлеге хөкемдар дип аталган уртак проектын башлап җибәрә. Программада чын барлыктагы хәлләр, акчага бәйле мәсьәләләр, гаилә низаклары һәм башка тормыш хәлләрен карап булачак. Сценарийларны профессиональ юристлар яза. Хөкемдар ролендә Конституцион судның гамәлдәге хөкемдары, җавап бирүчеләр һәм дәгъвачылар республиканың танылган актерлары. Татар телендә беренче юридик шоу яңалыклар чыгарылышыннан соң безнең Россия 1 каналында эфирга чыга.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Берничә минуттан соң безнең каналда хөкемдар тапшыруы. Россия 1 каналыннан аерылмагыз.